Юлда йөргәндә игътибар иткәнең бармы икән? Берәр авыл кырыеннан узып барасың, мәсәлән, ташландык ферма, эшкәртелмәгән басулар, бүген миңа калса еш күренеш. Чыннан да соңгы вакытта авыл хуҗалыгына инвестициялар кертү, яңа технологиялар куллану турында без күп сөйләшәбез. Шулай да моңа карап кына авыл кешесенең тормышы җиңеләйме? Төп сорау миңа калса аны шуннан гыйбарәт. Чыннан да эшләп та рәхәтен күрмәгәчтән ташландык җирләр хакында да йөрәге авырткан кешеләр сирәгәя бара торгандыр. Чыннан да бүген авылда кем хуҗа? Бүген без әнә шул хакта сөйләшәбез. Исәнмесез? Исәнмесез. Шулай итеп безнең студиябезнең бүгенге кунаклары Илшат Гумеров, Алексеевка районыннан фермер хуҗалыгы башлыгы. Рөстәм Заһидуллин, Татарстан аграр яшьләр хәрәкәте әгъзасы. Камил Сәгъдәтшин, Ватарым Татарстан газетасының авыл хуҗалыгы бүлеге мөдире. Наил Хамидуллин, Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгының фән, мәгариф һәм инновацион технологиялар бүлеге җитәкчесе. Илдус Вәлиев, Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгының игенчелек тармагы бүлеге башлыгы. Мин Талип Минниханов, Тукай районы фермерлар берлеге башлыгы, шулай ук фермер. Камил абый, авыл хуҗалыгы, авыл җирлеге, авыл кешесе бүген нәрсә белән көн күрә, нәрсә белән яши икән? Менә безнең бүгенге очрашуның темасы да авылга кем хуҗа. Чыннан да бик беренче карашка гына гади сорау бу. 90нчы еллардан башланган авылда үзгәртеп корулар, колхоз совхозлар бетерелгәч, авылда дөресен генә әйткәндә бүген мөрәҗәгать итәргә төпле хуҗа калмады. Бөтен бәләдә шунда. Әгәр дә нинди дә булса эш башларга теләсә авыл кешесе, ул әллә ни кадәрле бусага таптырга мәҗбүр була. Элегрәк бит гадирәк иде. Колхоз рәисенә яисә совхоз директорына бара да үзенең гызыры белән мөрәҗәгать итә ала иде. Бүгенге көндә авыл кешесе ул инвестор җитәкчеләре еракта, фермер хуҗалыклары җитәкчеләре алар әле аякка ныклап басып җитмәгән күбесе. Һәм шуңа күрә авыл кешесе аптырашта. Җирле үзидарәләрнең дә андый бөтен кешегә дә кулдан килерлек ярдәм, бөтен гызырны үтәрлек ярдәм итәрлек мөмкинлекләре юк. Бүген авыл дөресен генә әйткәндә хуҗасыз. Димәк, бүген авыл кешесе эшче көч һәм пай җирләре чыганагы булып кына кала түгел. Чыннан да шулай. Аның пай җирләре чыганагы дигәне күбесе инде хәзер үзенең пай җире хуҗасы икәнлеген дә онытты авыл кешесенең. Чөнки беренчедән 10 ел дәвамында пай җир турында бирү турында канун чыккач 10 ел дәвамында ул пай җирләренең яшел кәгазьләре сейфларда яшереп яткырылды. Ул халыкка барып җитмәде. Бүгенге көндә дә авылда яшәп пай җиренә хукукы булган кешеләр әйме. Алар әле бүгендә үзенең пай җирләрен кая икәнлеген дә белмәгән күбесе бар. Дөрес, менә хәзерге вакытта, хәзерге соңгы елларда инде хәл үзгәрә башлады уңай якка. Әмма ләкин бу бик нык авырлык белән барды, зур югалтулар белән барды. Авыл кешесе үзенең теге киләчәгенә инде ышанмый башлады. Шуңа күрә бөтен проблемалар менә шуннан килеп чыга. Мин Талип абый, мондый халык белән дип әйтик инде. Шундый мөхиткә эләккән халык белән, андый кеше белән эшләү ничегрәк икән фермерга? Башлап җибәрергә дә кирәк. Эшләргә кызыксынган кеше дә юк кебек инде хәзер. Безнең инде менә бу түгәрәк истәл артында утыру, һәрберебезнең үзебезнең теләге, чтобы Татарстанда действительно авыл хуҗалыгы, значит, авыллар эшләсен, яшәсен, халык муллыкта булсын дип, җирләр эшкәтерсен, уңыш булсын дигән тема бит безнең. Чтобы, значит, теге заброшенный хозяйство булмасын. Но иң беренче татар халкында бердә әйтмиләр балык башыннан чери дип. Менә бу ниләрне колхозларны, совхозларны гирләп эшләп тора торганнарында юкка чыгарып бирделәр. Шул ук вакытта, әгәр дә ки, значит, пай, имущественный пай нигезендә, адәм нигә, значит, частный собственностька биргәндә, әйбәт кенә әйттереп эшләргә була иде. Район комиссия нигезендә, шул хозяйство комиссия нигезендә ул хозяйство эшләгән вакытта биргәй даны частный собственностька конкретно именно ул вакытта эшче кешеләр дә сакланып каладыр. Ул вакытта, значит, хозяйство барадыр. Шул хозяйство һәрберсе беләдер үзенең күпме долясын, имущественный пайын, күпме, значит, җир пайы бараның, и шуның нигезендә ул пропорциональный продукция алып яшәп развивать итәргә тиеш. Ул вакытта бер, значит, и централизованный системада сакланадыр, и аерым индивидуализмда сакланадыр. Безнең бит инде политикада барган кебек, 17нче елдагы шикелле бөтен нәрсәне до основания разрушим, специально берилде разрушайттарга, эшләп торган хозяйстволарга. Мин хәзер шуны әйтергә телим, значит, менә бу кешеләр мәсьәләсендә. Ул, значит, аның булмасын механизаторлары, булмасын специалистлары, булмасын дояркалары, ул, значит, колхоз таралгач, алар, значит, терлиякка эш эзләп таралдылар.
И, значит, практически алар уже хазер как специалисты даже, значит, можно әйтергә кирәк, атрофировались. Әгәр дә ки адам баласы, значит, особенно безнең шәһәр җаны, шәһәргә барып бер менә дигән 8 сәгатьле эшкә барып урнашты икән, аннан соң, значит, ул үзенең шунда айында зарплатасын ала икән, хотя бы бездә эшләгәннән ул намного әз ала зарплатаны. Но уже бер мазутный куфайкын салгач, халатны салгач даярки кире кигизү авыр. Бүген, значит, ул вопросны әзгенә җайга салу өчен, монда, значит, яңадан караш кирәк, полностью. Значит, именно нинди тәртиптә. Значит, авыл хуҗалыгын нормальный социальный инфраструктуру создавать итеп, авыл хуҗалыгының хезмәте, значит, булырга тиеш, привлекательный, прибыльный и файдалы булырга тиеш, адам баласы үзенең рәхәтен күрергә тиеш. Именно шул вакытта гына и яшьләрне бүгенге көннән, значит, готовить итәргә, бүгенге көннән генә түгел, уже сынга калдык даже готовить итәргә. Булган, значит, профессиональный технический училищеләрне юкка чыгарып, кадрлар вопросы әзерләү. Менә, допустим, Чаллыда бар профессиональный училище номер 76. Ул, значит, механизаторлар әзерләй, төрле направлениедәге, значит, төрле отрасльдәге авыл хуҗалыгында эшли торган специалистлар әзерләде. Аны таратып ыргыттылар. И, значит, практически юк хәзер кадрлар әзерләү. Әгәр дә ки, значит, менә шул кадрлар әзерләү основасын без аны җиренә җиткереп эшләмәсәк, авыл хуҗалыгын, авыл тирәсен, авыл тормышын восстановить итәргә авыр. Ул инде хәзер менә анда килә, авыл тирәсендә олигархлар агроматный коттедж тизеп куя, алар эшли торган халыкны да уже, значит, соблазнять итеп колеядан чыгара. Кайта, выходной гуляйт итеп, мотор итеп, тәмин итеп, шашлык ашый, әтеге куфайкасын киеп кыргашка барга тиеш. Алар да бармый башлый. Менә мин открытый текст белән әйтәм, туктатасың, значит, әйбәтләп сөйләшәсең механизатор, бывший механизатор белән. Энем, менә кил, бездә, значит, 15-тән, 20-дән, 30-дан 40 меңгә, 45 меңгә зарплата аласың син специалист булсаң. Кил, ул 7 меңгә тигәндә нигә хәзер җири нигә Чаллыга эшкә. Ул әйтә, мин Талиб абый, мин ди, значит, бер бухан кипилек, бер стакан шәйлек эшлим ди. Миңа ди калганы кирәкми ди. Шуның өчен бу мәсьәләдә бүгенге секендә, значит, мәктәп скамьясыннан именно кем балалар, кайсы балалар, значит, каникул вакытында кая эшләгән, хезмәттә булган, ни файда китергәннәр. Менә шуларны поширәйтергә кирәк. Без, значит, телевидениегә чыгарабыз, республика масында кем яхшы итеп сикергән, кем яхшы итеп җырлаган, ваталарга бөтен привилегия, притом бюджеттан. Әтеге колхозда, совхозда, фермерда эшләгән балалар алар, совокупный доходка, валовый доходка, плюс ясыйлар әйбик. Файда китерәләр, аларга бер нәрсә юк. Наиль Нурулович, менә безнең Менталип әфәнде бу авыл хуҗалыгы белгечләрен әзерләү системасын бик камил булмаган, хәтта ки җимерле баруын әйтте инде. Менә бу мәсьәлә ничегрәк тора сезнең күзлектән? Менталип абзыйның күп сүзләре белән килешсәм дә, бәлки менә бу кадрлар буенча әйтәсем килә инде. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгында элекке кадр әзерләгән кадрлар кирәк тә түгелдер бәлки. Чөнки менә 2000 еллар башында авыл хуҗалыгы җитештерүендә безнең 200 меңнән артык кеше эшләгән булса, бүгенге көндә республикабызда 90 меңнән беразына югары кеше эшли. Бу җитеп бара. Әйе, бүгенге җитә дип әйтеп булмый. Менә шул хәлдә кеше эшли. Чөнки технологиялар, техника үзгәрә. Безгә элеккеге колхозларда, совхозларда булган кадәр аның хәлле кеше бер кирәк тә түгелдер. Чөнки һәрбер менә җитештерү үзенә күрә алга бара. Менә үзендә мисалында әйтергә мөмкин, элек шул колхоз, совхоз 140-150 күп булса 200 центнер бәрәңгедән уңыш алган булса, бүген сез 300-400 аласыздыр, име? Үзе әз генә кеше эшләп, менә әз генә коллектив белән. Ул инде элек 2-3 колхоз, совхоз җитештергән продукцияны җитештерә. Дөрес проблема бар кадрлар әзерләүдә. Моның төп сәбәбен ул әйтеп китте инде. Авыл кешесенең, авылда эшләүче кешесенең бүген үзенә лаеклы тормыш рәвеше кыра алмый авылда. Аның сәбәпләре бик күп монда. Иң беренче сәбәп ул да булса, менә бүгенге көндә авыл хуҗалыгы җитештергән продукция белән авыл хуҗалыгы сатып ала торган продукцияның бәяләре шул 90 ел белән чагыштырганда 10 тапкыр айырма. Мин үзем эшләгән чагымнан әйтәм, ул вакытта арышның килограммы 11 тиенгә аладыр хөкүмәт, бу планлы экономика вакытында. Бүгенге көндә ул 11 тиенгә 2 литр дистопливо алып буладыр. 3 литрда анда төрле бәя буладыр. 1 литр сөткә ул вакытта 4 литр, 5 литр солярка алгалар. Хәзер 1 литр солярка алыр өчен 6 килограмм арыш сатырга кирәк. Арыш бәясеннән әйтәм әле. Менә шуңа күрә моның төп нигезе шунда ятадыр дип уйлыйм. Әгәр дә
яшь кеше, авылда эшләгән кеше үзенә, үзенең семьясына, үзенең балаларына лаеклы тормыш рәвеше корала икән авылда, белгечләр дә була, эшче куллар да була. Ул бит инде колхоз тик торганнан гына күмәк хуҗалык дип аталмый. Кеше бәлкем җаваплылыктан кача торгандыр, бәлкем нәкъ менә шул күмәк хуҗалыклар бузгандыр авыл кешесен. Ул барып хөкүмәткә эшли, үз өстенә хәтле җавапчылык алмый, аңа зарплатасын бирәләр, шуның белән ул канәгать булып йөри. Күмәк хуҗалык совхоз вакытында да аның үз проблемалары бар иде. Ул вакытта шулай ук без кадрлар җитми дип зарланадыр, чөнки кадрларның бәлки сыйфаты да җитеп бетмәгәндер. Ул вакытта әле акчасы да әйбәт түләнәдер. Ул вакытта да бу проблема бар иде. Бүгенге көндә менә безнең бит әле бүгенге очрашуның бер темасы ул технологиялар, яңалыклар кертү. Менә шушы соңгы 15-20 ел эчендә безнең Татарстан әле үзенең яулаган үрләрен югалтмады. Чөнки колхозлар таралды, планлы экономикадан без күчтек базар шартларына. Шул елларда әле безнең авыл хуҗалыгының потенциалы сакланып калды, аның әле тамыры бар. Бәлки күп нәрсә эшләнгәндер, бик дөрес булмаса да, ләкин бүгенге көндә безнең республикабызның авыл хуҗалыгы Россия күләмендә авыл хуҗалыгы продукцияләр җитештерү буенча беренче бишлектә тора. Беренче булып сөт җитештерәбез күбәйтеп, икмәк менә соңгы 3-4 елда гына безне бераз куакшады бу кырылык аркасында. Үзебезне барлык төр продуктлар белән җиләк-җимештән башка инде. Без үзебезне яшелчә булырга мөмкин. Без тәэмин итәбез. Бу әле авылда бөтенләй җимерелеп беткән дип булмый, җимерелмәгән, ул аның тамыры бар, ул тамырның яңадан дымлы җиргә су сибеп дигәндә инде үстереп кенә җибәрергә кирәк, алга карап җитәргә генә. Кадрлар мәсьәләсе дә шул вакытта хәл ителәчәк, чөнки безнең кадрлар әзерләү безнең республикада мин шул өлкәдә эшләгәнлектән аның системасы бар. Безгә инде һәр район сайын бүгенге көндә училище, һөнәр уку йорты кирәк тә түгелдер. Безнең бүгенге көндә республикабызда 25-кә якын уку йорты, 2 югары уку йорты бар безнең, сакланып калган менә дигән, һәм 25-кә якын техникум, колледж, урта һөнәри белем уку йортлары авыл хуҗалыгы өчен әзерли. Монда трактористлар да һәм белгечләр әзерлибез, урта белгечләрдә. Шуңа күрә кадрлар әзерләрлек безнең потенциал бар бу. Шушында аграр яшьләр хәрәкәте вәкиленә сорау бирәсем килә минем. Кадрлар бәлкем чыннан да әзерләнәдер. Менә монда матур гына саннар да яңгырады. Әйтик, 30 мең сум акча. Мин шәхсән безнең авылда уртача хезмәт хакының мондый дәрәҗәгә җитәсенә бик ышанып бетмим бүгенге көндә. Шуңа күрә яшьләрне нәрсә белән җәлеп итеп була авылга рәсәм? Сине җүлисеңме? Без үскән вакытта Виктор Цойның бик матур бер җыры бар иде, мәгънәле "Наше сердце требует перемен" дигән. Инде ул бүгенге көндә дә үзенең актуальлыгын югалтмады. Чыннан да бүгенге көндә яшьләрне авылга җәлеп итәсебез килә икән, аның яшитергә мөхите үзе инновацион булырга тиеш. Әйтик, анда 60 мең, 40 мең, 100 мең зарплата түләй. Шул вакытта кайткан специалист бу тикип балчык җырып йөрсә, инде соңгы акчасын сибереп алган машинасы белән шушы балчыкны ярып йөрсә, шулай ук инде үстергән баласын күрше авылга ясып акчасына йөрсә, рухи яктан шынагырга китапханасы, мәчете, чиркәү эшләп тормаса, физик яктан шөгыльләнергә спортзаллары булмаса, бүгенге көндә чыннан да яшьләребезне авылга җәлеп итәргә безнең бик авыр булачак. Яңадан бер сәбәбе дә бар. Бүгенге көндә яшьләрне авылдан читләштерү буенча бик көчле пропаганда, бу инде яшьләрнең батырын түгел, матбугатта, телевидениедә, интернетта бик көчле бара. Шәһәрдә гламур тормыш, җиңел генә акча табып була дип, менә шушындый юнәлештә баш милләрне һаман тәгә тамчылап торалар. Шуңа күрә инде яшьләргә оң ягыннан да, рухи яктан да беркадәр тазарып бетмәгән яшьләрнең акылларын менә шушы якка юнәлдерәләр дигән. Ничек уйлыйсыз? Менә бу дөрес юлны кем күрсәтергә тиеш? Менә мин үзем инде яшьләр эшләре һәм спорт бүлегендә җитәклим Балтач районында яшьләр белән ниндидер бер кечкенә ямьсезрәк эш килеп чыкса, беренче безне сүгәләр. Нишләп яшьләр белән эшләмисез? Нишләп шундый тәнкыйть үтәнәләргә инде берәү дә җавап бирми, алар белән ничек эшләргә кирәк икән? Дөрес, Советлар Союзында бер билгеле система бар иде безнең. Октябрят, пионер, комсомол, менә шушы шаблонда яшьләрне ничек тәрбияләргә кирәк, ничек аңа белемен үстерергә кирәк, ничек туган ягыңа, туган җиреңгә мәхәббәт үстерергә, патриотик рухны үстерергә, бөтенесе менә бер калыпка салынып эшләнәдер. Кызганычка каршы, менә бу юнәлеш югалды дип әйтимме, һәм инде яшьләр сәясәте гомумән бер асылынып калган рәвештә, теге
юлыбыз бар, юнәлешебез төрле. Шуңа күрә уйланасы уйлар, эшләр бик күп. Яңадан бер кабатлап әйтәм инде, иң беренче менә яшьләребезне туган ягына кайтару өчен иң беренче тәрбиядән башларга кирәк. Семьяда ата-ана әлбәттә үзенең бер баласын булса да авылда калдыра торган итеп үстерергә тиеш. Дөрес, инде кыз баланы алып калу читенрәк, чөнки аның кияүгә чыгып, шундый сәбәпләр бар. Әмма ләкин семьяда үскән ир егетнең хәтта берсен булса да авылда калдыра торган итеп, менә шундый Аларга бит киленнәр кирәк тагын. Киленнәрне бу проблема шулай ук актуаль. Өйләнә алмыйча йөргән яшьләребез, кияүгә чыкмаган кызларыбыз да күп. Мисал инде бу темага кирип китсәк, аерып сөйләшергә дә кирәктер. Бар дөрес, яшьләрдә күңел төшенкелеге менә алда әйтеп беттем бит инде, кемдер анда миллионнар эшли, ялгыш юлга кирип китеп ләгәләр, аңга җәзасы юк, җиңелчә генә җәза бирә. Шуңа инде авылда эшли, менә шушының зарплата алам мин, ул шулай итеп бай, мин булай итеп бай дигән фикерләр белән һәм инде яшьләр арасында берникадәр безнең торгаулык та бар әле. Безнең районыбызда ветераннар советы бар. Мин аларның эшенә кайда гына яшьләр белән очраштык тагын һәрдаим сокланып киләм. Дөрес, алар инде алар арасында берникадәр инде сүзләр үтә торган кешеләр дә бар. Пенсиядә булса да инде түләүле пенсиядә яшиләр. Әмма ләкин яшьләрдә бәка әле безнең бердәмлектә җитеп бетмәй. Шөкер, менә соңгы елларда 2010 елда республикабызда аграр яшьләр хәрәкәте үзенең эшчәнлеген башлап җибәрде. Әле бу эшнең башлыгына дип уйлыйм, аның киләчәктә инде матур күрсәткечләре булыр. Менә шушы соңгы берничә ел эчендә генә авыл районында үзенең яшейкаларын ачып җибәрде дип әйтегәндә, үзенең филиалларын булдырды һәм менә шушы бүгенге көндә туган, бүгенге вазгыятьтә туган безнең проблемаларны хәл итү өстендә эшләп баралар. Аның бит менә кайсы авыл җирлеген алып карасак та яшьләр белән эшләү өчен аның ниндидер бер специалисты кирәк. Ул энтузиазм белән генә эшләүгә дисәк тәген, аның белән генә эшләтү яшьләрне хәзер авыл, чөнки торак ягында карарга кирәк, баласын да үстерергә кирәк һәм башкасы. Дөрес, безнең республикада инде менә безнең бит Балтач районы күрше Киров өлкәсе һәм Мари республикасы белән чикләшә. Алар белән чагыштырганда бездә җәннәт. Ансын яшәргә ярамый. Һәм инде шунысын да әйтергә кирәк, менә республикада берничә район инде ул инвесторсыз гына эшли торган. Дөрес, безнең районыбызда үзгәртеп кору дулкынында авыл хуҗалыгы предприятиеләре таркалмады, инвесторларга бирелмәде, алар үз көчендә калдылар. Шуннан да бүген гөрләп эшләп киләләр. Әмма ләкин әле алай булса да яшьләрне инде районга кайтару буенча бик күп проблемаларыбыз бар. Әлбәттә, бүгенге көндә яшь кеше килеп шушы хуҗалыкка урнашуга иң беренче хезмәт хакы алса, әлбәттә безнең республикада инде бу юнәлештә эш бара. Авыл хуҗалыгы предприятиесенә эшкә кайткан яшь специалистка 100 мең күләмендә акча бирелә. Һәм инде бер ел дәвамында аңа подъемный дип әйтегәндә зарплатасын өстәмә түләүләр түләнеп торыла. Министрлык тарафыннан. Ул югары уку йортын бетергәнме, техникум бетергәнме, аңа карамастан аның бәясендә генә аерма бар. Торак шартлары моны камилләштереп бетергә кирәк. Без тәм әйтеп бетермәде инде, безнең белән күп аралашабыз. Безнең аграр яшьләр оешмасының аның тагын бер юнәлеш бар, эшли торган, бу инде уңай түгел. Яшьләрне ничә бәле без кемгәдер эшләргә әзерләргә тиеш. Ничә балар үзләре нә эшләргә, менә бит фермерлар бар. Булсыннар үзләренең эшләрен ачсыннар авылда. Аларга шундый мөмкинлекләр тудырырга кирәк. Аларны шул юнәлештә укытырга әзерләргә. Фермер дәрәҗәсенә үсәргә кирәк шулай. Һәм аларга менә шушы үзләренең эшләрен ачып җибәрергә ниндидер ярдәм кирәк. Бу инде район хакимиятләре тарафыннан да, бу министрлык тарафыннан да. Чөнки яшьләрне ничә бәле бүген без әйтергә тиеш, менә син бу кешегә барып эшлә. Хәзер бит инде теге колхозлар юк, күп хуҗалыклар алар ниндидер кемдер кулында. Шулай бит. Башка юлларында күрсәтергә кирәк. Башка юлларында. Менә ул бүген көндә менә гаилә фирмалары, башкалар, менә яшьләргә шундый шартлар тудырырга кирәк. Алар үз-үзләренә ышанып, иң беренче аларны әзерләргә кирәк, шул үзләрендә ышаныч булсын өчен. Чөнки үзенең белеменә, үзенең эшли алачагына ышанмаган кеше эшкә алына алмый. Нуруллович, бу мәсьәләдә генә сезнең белән бәлки бәхәсләшергә кирәктер, чөнки безнең менә Татарстанда иң беренче чыккан фермерлар бит алар кайберләре элек колхоз рәисләре булган, ничектер халыкча әйткәндә инде йөзенең каяшланган, кая керергә, кая кермәскә икәнен яхшы белгән кешеләр. Шуңа күрә миңа калса, яшьләргә менә шәхси эшне ачуы өлкәннәргә караганда бар авыррак. Финанс мәсьәләсе генә түгел инде. Илшат әфәнде, сез менә ничек уйлыйсыз? Яшьләргә шәхси эшне ачып җибәрү җиңелме? 80нче елны үзебезнең авылыбызга агроном булып кайткан идем, эшли башларга.
председательға мәтемтігі жал көргенім, мен жал етмем сұрау бергенім де, сен 5 жыл енді институтта жал еттің. Қазір архив сложное положение ауыл қожалығында 80 жылына. Кадрлар жоқ, ішлерге де ішлерге. Мына шундай рак, значит, шуңарға күрәттегі проблеманы істең де қорап бола. Проблеманың ішінде де тұрырға бола. Қазір жеңіл мекен фермер болырға. 91 жылына 100 гектар жер алып, қожалығы создавать еттім енді. 3 жыл бойына, значит, палаткада тұрдым шул не қырында, Қырымның қырында. Шлидерем да, прибыль аладырым да, түзедірім абсолютно қыр ортасында. Қазір қарасағыз, менталитның болғаны бар енді. Бірінші тапқыр біздің қожалықта республиканский семинарлар өткерділер. По поверхностной обработке почвы, фермерлар, технологиялар бойынша. Қазір біздің қожалығыбыз дәрежесі көтерілді. Нәрседен упорный труд, шуныктан да, значит, аннары знанияны обязательно, значит, кіші знаниялы болырға тиеш. Қазір начинающий фермер деген программа бар, анарға миллионда 750 мың теңге ақша берелер. Оның турында әлік только мечтать приходилось. Условиялар қазір яқшырды. Тілеген кішіге, қазіргі шұрда ішіні башлауы жеңілерек ауыл қожалығында. Именно ауыл қожалығында. Шундай сұрау бересі келе, Илдус әфәнді бүгін инновацион мұхит турында біздің Рүстем сөйлей башлаған, енді бұларға тиеш деп. Бүгін ауыл қожалығының нендей өлкелерінде яңа технологиялар қолданыла, кіртіле башлады. Нендейрек технологиялар? Біріншіден біз соқлап қаларға тиеш өзіміздің тәжірибелерні, традицияларны, икенші яқтан енді біз Россияда, дүнияда нинди яңа технологияларын, шуларның элементларын біздің хава тұрышына, біздің туфрақла келе тұрған иттеріп шуларны біргелеп кіртіргек деп. Күнде қорға керек, білім керек, көп кіші ошибкалар ясый, ансыз болмайдыр ул бу дөньяда. Шулай да безнең менә бер ахыргы 10 елларда инде үзгәрешләр бик. Соңгы 10 ел эчендә кирәкми дип төшеп калган технология булдымы икән? Яраклашмады безгә, безнең шартларга бармый дигән. Андый экспериментлар үткәрелдеме республикада? Андый технологиялар бар инде ул. Беренчедән, значит, безнең бит инде 10 ел элек нулевой обработка дип без бер башлаган инде. Безнең ул вакытта белем җитмәде. Нулевая обработка. То есть жирны сөрмичә шунда гына чәчү. Бу поверхностная обработка. Поверхностная түгел, нулевой. Прямой высев. Ул вакытта, значит, эшләп карадылар, техникасын да алдылар, но булып чыкмады. Без моны инде гел булмый дип яшәп булмый бит, дөнья шул якка бара. Менә хәзер ахыргы 2 елда инде республика тагын да попыткаларны ясый, значит, кайсы хуҗалыкларда нормально әйбәт килә, кайсылары өйрәнеп бара, но бу направление барыбер үзенең нин алачак. Наверное, лучше без күбәйберен хәзер шетелдән алабыз. Менә бу технологиялар, инновациялар дигән бар бездә уйлап чыгарылган, бездә иҗат ителгән инновациялар әллә инде шетелдән генә кабатлап бергә бер Шетелдән күчереп алып кына безнең шартларга китереп утыртып булмый. Һәрбер яңартуның максаты яңартып, нәрсә булса уйлап табып, арзанрак итеп, үз кыйммәт арзанрак итеп, яхшырак сыйфатлы, күп итеп продукция җитештерү. Или нәрсә булса эшләү. Безнең мактанырлык инновационный предприятиелар бар республикабызда. Менә шул бәрәңгене әйтеп китим. Менә әйтәм ич, элек Езилдән алса, колхоз председателенә районда герой бирәләр. Хәзер ул 400 ала. Менә ул инновация керткән үз җирендә, ул технологияларны үзенең җиренә җайлаган һәм уңышлы эшли. Да, безнең комбинированный бар, значит, греме немецкий техникалар и бар, значит, голландский, бар, үзебезнеке российский. Но менә инде яңа техникалар мәсьәләсендә әйткәндә, без инде ул вопросны серьезный уровеньләрдә, союзларда күтәрәбез. Конечно, безнең российский техника, значит, 5 категория металлдан эшләнгән, качество бик начар. Эшли башлаганда инде ул, значит, особенно без теге уборка вакытларында, чәчү вакытында, напряженный вакытта бик каты подводить итә. Без инде шуның белән, значит, менә теге ничә әйтергә кирәк, вынужден дип әйтәбез инде алырга менә шул импортный техникаларны. Без алабыз, значит, фрезалар, комбайннар, сортировальный комплекслар алдык. Но алар, конечно, бик кыйбатка төшә. Но, тем не менее, значит, үзләрен более-менее оправдывает. Но хәзерге заманда, менә мин былай әйтеп куям инде вопросны, конечно. Без әйбек менә үзеңнең илеңнең патриоты булып әйбек. Шуның хәтле, значит, развитый машиностроение белән и машина испытательные станциялар белән
үзіңнікі болырға тиіш, үзіңнікі болырға тиіш. Біз шундай, значит, серьезный космический держава, шундай самолетлар шығарабыз әбек. Но қырда ішлерге качественно жетерлік, значит, техника шығара алмаймыз, бүгінде жеріне жетерлік. Шуның үшін мында, значит, бұл вопросны, значит, нешеге керек, серьезный ракуярға керек. И серьезный алып барыға керек. Біздің бетінде қазір Беларуси, Украина әзірек яғаларақ. Беларуси, значит, Татарстан, Казахстан более-менее бірге, значит, взаимодействует. Хотя бы комплектующилар алып. Уйлап қарағыз, значит, неден Китайдан таскайтталары, значит, бізге техника. Бір яқтан Китай в свое время біздің, значит, теге сәлемет дытыны алып ішлерге тетінді. Біздің, значит, теге нені зилны алып ішлерге тетінді. Юқтан. И қазір бізден, значит, узып кетіп шул тәртіпте бара. То есть, значит, ол ил масштабында да согласованно, значит, политика албарға. И андан соң мына бұл теге комплексный техникаларны бір қашанда оптым кіріп кетерге түгел. Аны бір хозяйство испытайттарға керек. Мына министерствоның андай возможности бар, алды комплексны хотя бы бір сезон ішлетіп қарай и қалғандарға рекомендовайтты. Әмінда хозяйстволар жуық ақшасы біле дұрны бәйге теге техникаларын алалар да бек. Практически отдача yok. Мен өзім 70 жылдан бері механик колхозда ішлеп, и өзгімерім ауыл хожалығында ішлеген техниканы қарауға әйтем мен бұл барамы, значит, біздің условияларға yok mu деп. Потому что анда күпкіне техника, значит, песчаный, значит, неде жерде ішлей тұрған. Значит, бізге керек именно, значит, нагрузка ширнажомда, не қора жерде, теге плотный жерде ішлей тұрған техникалар. Жеріне, жерәгің біле, тәнің білен аңларға керек. И өзіңнің жеріне аңларға керек. Біздің, значит, әлмәтте біздің территория лаборатория бар. Жерінің, значит, именно бонитетін, именно химический составын, именно плодородиесін изучает деп, мына шуннан соң шул технологияны применяет деп, и шул жерге нинди культура шәшерге бола. Мына шул вакытта, значит, уңыш алырға бола. Үзіңнің иліңнің патриоты болу әйбек. Ал синандан что передовой бар әйбек, что внедряйттерге бола. Ну, тірәсән инде сәлеме проект кетіріп тықма бір қашында. Мен бұл ташыны әкірінгіне министрлік бақшасына атып деп аңладым. Технология, біздің фәнни ишмалар бар, оқу йортлары бар. Бізде де технологиялар yazылған, әйтілген әрбір технологиялар тулы болырға тиіс. Аның бір чылбырда бір кисәге зілсе, ол мен бүгін мақсат қоям 40 центнер урарай оңыш алам бұдайдан деп. Аңа қаралған шының хәтлі ашламасы, шының хәтлі аурулардан сақлай тұрған мәддесі қаралған. Яфырағы шыққаш, мұны ішләгіз, тігін ішләгіз деп. Бізде тіп бәлі әдебиеті бейінді. Мына технологиялар кім тулысынша түгәрәк етіп іштей, алар оңыш ала. Бір жерінде әзілсе, аңды үзілулер бек көп біздің. Аның уақытында яғулығы болмай, ашламасы болмай, ішләу, механизатор уақытында yok, білгішінің компетенциясы жетіп өтмей, білімі жетіп өтмей, оны дұрыс етіп қолланырға. Білгіш қошқанында шұлық механизатор дұрыс етіп өтемей. Мына шыл бір жерде әзілді, сенің бүтін түккен оқшаң, бүтін шығынларын бір элемент арқасында юққа шыға. Соңа көре технологияларны қарарға керек, ол тулы етіп, аны аңғарға керек, кіші мақсат етіп қоя, тулы өтерге, шул уақыттағына ол алашақ тілеген мақсатына еріш алашақ. Бар біздің шылны бір ойлар, чаллы бір ойлар, еме? Бар Камский бекон, бар Майский тепличный комбинат. Бұларда технологиялар шул хәтлі қойылған, чөнки мұнда кіші факторы, анда көп кіші керек, мен ана технология, аның оборудованиесі қойған айбірі, бітін нәрсе жайланған, мұнда шул Европадан қайтқан башқасы, анда іштейлер технологияны енесінен жібіне хәтлі өтеу бойынша. Менің шушы Майскиға алып барғаным бар, Голландиядан, Германиядан келген қонақларыны біздің көрсәтірге деп. Олар істері кете, чөнки анда біраз юғарырақта. Голландияға қарағанда. Шуңа көре инновацион предприятиялар деп әйтергә була. Аны бұл зур предприятиялар, шулық фермерлар, шулық элекке колхоз деп әйтәбез, хәзерге хуҗалыкларда да технологияны җиренә җиткереп, бүтән таләпләрен җиткереп эшләгән кешеләр, алар уңышлы яшиләр бүгендә. Хербер произведенный продукция гайбек, майскийның, шылы бройлерның, значит, Камский беконның күпме республика вложения салган. Значит, серьезное вложение. Ол ведь, значит, агардаки, допустим, фермерские хозяйства, значит, товарищ Иташ Гумеров, когда шунды вложения сосаң, современные технологии албышага. Барабыз инновационный предприятие дейме. Инновация, ол инвестициясыз булмай. Һәрбер яңалыкны кертер өчен, аңа ниндидер чыгымнар. Ол қойшаңа хәтлі барға тиеш.
инновация дигән өлеше Инновация ул чиксез. Гомер буе. Ул чиксез әйбер. гомер буе өстәмә финанслар кереп торырга. Менә бүген әгәр дә шул Байский бүген тукты икән, бер нәрсә шушы нинде үзенең име? Менә ул әле соңгы елларда гына тагын 8 гектар ялышмасам Тибицидә иң яңа технологиялар буенча. Светокультура башкасы. Әгәр туктап тора икән бүген 2 елдан ул чыгып кала, бигрәк тә менә хәзер бу теге бөтен дөнья сәүдә оешмасы аның ул конкуренцияга каршы тора алмый. Шуңа күрә инновация ул чиксез булырга тиеш, инвестициялар да барырга тиеш. Инвестиция инде ул дөресен әйткәндә яра бу нигә хөкүмәт булышкандыр, име? Мондый әгәр дә эшләп китсә, ул үзе хөкүмәттән алмый, ул үзенекен тыга башлый. Үзе таба башлаячак. Илдус Равилович, мондый очракта технологияларны ул безнеке түгел технология, аны каяндыр кайтартырга кирәк, аны өйрәнергә кирәк, аңа техника табырга кирәк. Бу очракта әлеге технологияны куллану безгә кыйбаткарак чит илгә караганда. Чөнки аларның үзләренеке, безгә ул каяндыр кайтартыла, өстәмә чыгым чыга. Бу очракта үз бәясе продукциянең ни кадәргә күтәрелә, һәм ул инвестициялар керткән очракта да республикага кире әйләнеп кайта микән? Үзен аклый микән алар? Слепо аны алып кайтып, менә ул техниканы алып кайтып, предположим, безнең туфракка ярамаса, ул телесенчик эшләсәң дә бармаячак. Ул убыток кына китерәчәк. Но һәр хәлдә чит илдән кайткан техника, мин уйлыйм инде, ул бит инде границадан кергәндә барыбер аңа бит пошлина түләнә. Менә без җиңел машина алабыз, без бит инде чит илдә алсак, аның бүтән бәясе була. Монда барыбер аның өстәмә түләүләр бар инде, налогы бар аның. Шул ук безнең авыл хуҗалыгы техникада да шулай бит инде. Менә сез гримный техникасын аласыз. Менә 50 гектарлык технологиягә 100 миллионлык чыгым кирәк. Гел бүтән әйберне эшләп бетерергә. Ул акчаны каян алырга кирәк? Biz монда ни өчендер бер яклыгына сөйләшү алып бара башладык. Бит менә чыннан да авыл хуҗалыгының, авылларның киләчәге техника, технологиягә бәйле. Җитештерүчеләр бит авыл хуҗалыгында эре предприятиелар алып бармак белән генә санарлык. Безнең төп җитештерүчебез ул фермер хуҗалыклары һәм шәхси хуҗалыклар. Нәрсә генә әйтсәк тә, безнең бүгенге көндә республикада иң күп санлы җитештерүчеләр шәхси хуҗалыкларда, име? Менә карап карыйк әле, менә чыннан да инвесторларга үз вакытында һәм бүгенге көндә дә ул дәүләт тарафыннан бирелә торган ярдәмнең күп өлеше тиде. Һәм бүген дә шулай ул. Шәхси хуҗалыкларга бер елына 1-2 тапкыр ниндидер күпмедер күләмдә дәүләт ярдәме эләгә, анда да әле аны төрлечә теге барып җитә микән, ул акчалата юк микән? Ансы да андый мисаллар да бар. Мин әйтәсем килгән фикер шул. Шәхси хуҗалыкларга да игътибар артырга тиеш дәүләт тарафыннан һәм дә җитәкчелек тарафыннан. Дөрес, менә яңа кабул ителгән программа, президент программасы Татарстанда ул киләсе быелдан башлап менә шушы төрле хуҗалыкларга техника, яңа техника алынган очракта 50-гә 50 программасы белән ярдәм каралган. Әмма ләкин монарчы шәхси хуҗалыкларда нәрсә генә алсаң да, ничек кенә эшләргә фермер хуҗалыгы һәм фермерлар бүген республиканың нинди генә кайсы гына районына барып чыкма, иң начар җирләр, иң начар уңыш фермер хуҗалыгында. Ни өчен? Үз вакытында сез әйткәннәр, йыртык технология бәләсе, үз вакытында аның ашламасы кертелмәгән, үз вакытында сөрергә аның мөмкинлеге булмаган, чөнки аның ягулыгы юк, аның техникасы иске, һәм фермер хуҗалыклары бүгенге көндә, беләсезме, яшәү белән үлем арасында. Андыйлар да күп республикада. Шәхси хуҗалыклар турында әйтмим дә инде мин. Шәхси хуҗалыклар бүген җитештергән продукциясын кая куярга белми. Сөтне иң күп җитештерүче кем? Бәрәңгенең 70%-тан артыгы шәхси хуҗалыкларда җитештерелә. Күбрәк булмаса әле, әйме. Әмма ләкин ул продукциясын аның җыеп килеп җыючы, аны сатарга ярдәм итүче, менә бу мәсьәләне оештыру кирәк. Монда дөрес проблема күтәрелде. Үзебезнең җирле җитештерүчене безнең яклау әз. Менә Минзәлә районында бердән-бер Минзәләдә хуҗамәт нинде калды, менә дигән иттереп эшлиләр алар. Әмма ләкин мондый бу республикада 1-2 мисал. Аның теге ашлыкны киптерү агрегатлары ни өчендер ул инде дистәләрчә ел буена бу җитәкчеләр йөри, әмма ләкин аны программага кертмиләр, имештер ул үзебезнең җитештерүче чит илнеке әллә кайчан 50-гә 50. Менә шундый үзебезнең җитештерүчене күбрәк яклый алган саен,
Үзебезнең җитәкчелек. Мин Россия ил күләмендә әйтмим инде, аларга дөресен генә әйткәндә өмет тә өзелә бара. Ни өчен дигәндә, менә сез уйлап карагыз. Бүгенге көндә программа ил җитәк, Россия ил җитәкчелеге кабул итте. 1 гектар менә нидән быелдан башлап 1 гектар җиргә фәлән кадәр эшкәртелгән җиргә. Бик әйбәт, чит илләрдә күптән шундый ярдәм ителә. Әмма ләкин 1 гектар эшкәртелгән җиргә 2 тәңкә ярдәм белән генә аның белән ерак китеп булмый. Шуннан соң менә мәсәлән сөт җитештергән өчен 90 тиен анда теге 2 тәңкәгә кадәр өстәмә түләү. Аның белән генә сөт җитештерү өчен артык кызыксындырып булмый. Әле бит шунда да шәхси хуҗалыкларны рәнҗетәләр. Шунда да анда җитештерелгән сөтнең сыйфаты түбән дигән булып, ул ярдәмне шәхси хуҗалыкларга бирмиләр. Бүгенге көндә менә 6-7 ел инде 8-9 тәңкәдән артканы юк сөтнең бәясе. Әмма бит чыгымнар арта бара. Ашлыкның бәясе әзме күпме барыбер арта, әйтеп үттек менә, әйме. Фуражның бәясе арта, 9 сумнан арта бүгенге көндә килограмм, фуражның. 1 литр сөт нитәр өчен 1 килограмм фураж дип алганда, димәк аның теге фураж алганда да 9 сум. Анардан инде тулысынча җитештерелгән сөтне, менә дигән авыл сөтен 8-9 сумнан алалар. Нинди матди кызыксындыру булырга мөмкин бу очракта? Нинди тирелек асрау? Нинди авылны саклап калу? Менә беләсезме, мин тагын бер генә цифр әйтеп үтәм, мин цифрларны гадәттә теркәп барам блокнотка. Менә шушы үзгәртеп курулар башланганнан башлап Россия буенча 140 меңнән артык авыл юкка чыккан. 140 меңнән артык. Мин чагыштыру өчен тагын бер генә мисал китерәм. Бөек Ватан сугышы чорында фашистлар безнең илебездә җимергән авыллар бары тик 70 меңнән артык. Димәк, менә шуның зыянын күрәбез инде менә. 70 мең һәм 140 мең. Менә әгәр дә ил җитәкчелеге, мин бу очракта Россия җитәкчелеген күздә тотам. Ил җитәкчелеге авыл хуҗалыгына, авыл проблемаларына йөз белән бурылмаса, теге сүздә генә түгел, гамәлдә, эштә йөз белән бурылмаса, без килеп терәләбез. Чөнки бүгенге көндә Россия үзен үзе ашата алмаслык дәрәҗәдә. Бүгенге көндә без чит илдән алабыз күбрәк продукцияны. Бүгенге көндә ул чит ил җитештергән продукцияның сыйфаты кешеләрнең ниенә зыян сәламәтлегенә иң зур зыян сала. Фармацевтика дару чыгаралар, аларның 3тән 1 ясалма дарулар. Бер яктан агуласалар кешенә шу чит илдән продукция кертеп, икенче яктан теге дәвалау дигән белән тагын да менә зур зыян китерәләр кеше сәламәтлегенә. Бер-берсенә бәйле бизнес инде. Авылда кеше ничек кимемәсен, авылда кеше ничек яшәсен мондый очракта. Әгәр дә Россия, тагын бер катлап әйтәм, Россия ил җитәкчелеге авыл хуҗалыгына, авыл кешесенә йөз белән бурылмаса, бу турыда сөйләп торуның киләчәктә бер кирәге калмаячак. Чөнки авыллар бетә. Көн сайын диярлек менә Россия күләмендә 2 авыл юкка чыга. 2 авыл юкка чыга. Бүгенге көндә Россия бөтен дөнья сәүдә оешмасы нинди шартларында яши. Бөтен дөнья сәүдә оешмасының шартлары ул Россиядә авыл хуҗалыгын бетерүгә юнәлдерелгән. Мин аны курыкмыйча әйтәм, чөнки үз вакытында Уинстон Черчилль әйткән иде. Мин үзен бөек теге җитәкче иттереп кайчан сизгән. Чөнки Россия беренче тапкыр чит илдән ашлык сатып алган. Ә бүгенге көндә без ашлыкны, кем әйткәндә, курылыклы ел, әмма ләкин ашлыкны чыннан да без тиешенчә җитешмибез. Бүгенге көндә Россия буенча 40 миллион гектардан артык җир, оңдырышлы җирләр сөрү әйләнешеннән төшеп калды. Менә нәрсә турында безгә уйланырга кирәк. Һәм дә әгәр дә без дә уйланмасак, бездән Россия җитәкчелегенә депутатлар аша, башка каналлар аша күчмәсә бу Ибраһим, чыннан да безнең хәлебез мөшкил. Монда 2 сорау калкып чыкты. Беренчесе, менә бу технологиялар, яңа инновациялар кулланганда, менә булар ничек тә булса, без бит монда күбрәк сөйләшәбез күләм турында, гектарлар, центнерларда. Менә бу икмәкнең һәм башка продуктларның сыйфатына ничек тәэсир итә? Беренче сорау. Һәм икенчесе, менә бу без әйттек, безнең җитештерүчеләр сата алмый, без бит ашамыйча тора алмыйбыз. Шуңа күрә нәрсә ашарга кирәк. Димәк, каяндыр читтән керә дигән сүз. Менә бу пропорция ничек үзгәрә? Үзебезнең җитештерүчеләр һәм читтән кергән продукциясы. Менә технологиялар дибез. Инновация әйтеп киттем инде мин, ул сыйфатны яхшыртуга юнәлдергән булырга тиеш. Яңа товарга, яңа продуктка яңа сыйфат бирү инновация. Күләмен генә арттыру, әле сыйфатын үзгәртү дигән сүз түгел. Шуңа күрә монда инде уйлап карарга кирәк. Чынлап та безнең күбрәк җитештергән сайын, менә Инталиб абзый җитештергән бәрәңге тәмлерәкме безнең теге 140 кына центнер җитештергән бәрәңгегә караганда? Бардыр, анысы да бардыр. Сез бәрәңге тәме үзгәргән сизәсезме? Соңгы елларда.
Соңгы елларда мин үземнең бакчада үскән бәрәңгене ашыйм, шуңа күрә Технология үземнеке Оламыйча. Бардыр бәрәңгенең, чөнки аның сортлары хәзер үзебезнең ил сортлары дибез инде. Алар юкка чыгып бара дип әйтергә кирәк. Менә Невский сорты бар, алар бардырмы, юктырмы хәзер? Эшлибез аның белән. Менә аларны әле ышанырга була. Инде читтән кайткан гибридлар дибез инде. Алар 1-2 ел эчендә юкка чыгып баралар, шуңа күрә яңарып бара, бәрәңгенең тәме дә үзгәрәдер. Шуңа күрә сыйфат, күләм саны, үз кыйммәт санын санаганда, монда бу сорауга туры гына әйтеп җавап та биреп булмый. Чөнки аның өчен аны өйрәнергә кирәк бу мәсьәләне. Әйткән сүзләре бар инде, күләм арткачыннан сыйфат начарлана дип. Инновация юнәлгән була тиеш, күләмен арттырып, сыйфатын да яхшырту, анысы бардыр. Икенче мәсьәлә инде, мин бу үзебезнекеләр сата алмый. Безнең төп шулук менә хуҗалыкларда бәрәңге җитештерү кимү, анда сыерлар кимү дигәндә логистика булмаудан. Чөнки булган җитештергән сәтен ул Сатып алучыга җиткерә алмый. сатып алучыга үзенә җиткерү аңа кыйммәткә төшә. Ул инде үзенең 2 сыер асрый икән, көнгә 20 литр сөт сава икән 2 сыердан, ул 20 литрны каяда булса урнаштырыр өчен аңа сакларга кирәк. сакларга гына түгел, каядыр барырга кирәк, шул машинасы, бензины кирәк, мәшәкать бар. Аны эшләгән кеше җирдә аның белән шөгыльләнә алмый. Шуңа күрә менә шул логистиканы булдырыр өчен чынлап та менә Камил абзый әйтеп китте, инде кооперативлар. Шул вакытта безнең кооператив әйтәбез дә, алар как уртадашлар, арадашлар булу, кай вакытта Перекупщик була инде. Арадаш булу, ул тоже файдалы түгел, чөнки ул интересларын үз ягын карый. Шуңа күрә 8-9 дип әйтәсезме, сөтнең литрын хәзерге көндә хәл түгелдер, бераз күбрәктер, чөнки безнең республикада урта бәя һәр 15 бөтен теге хуҗалыклар белән Бүле жара 8-9 гына кала шул. Менә шул, шуңа күрә менә шушы логистиканы арттыру, ул киләчәкнең кооперативлар инде. Аннары соң шәхси хуҗалыклар гына безнең төп мәсьәләләрне хәл итмәс дип уйлыйм. Чөнки шәхси хуҗалык менә ике яклы. Шәхси хуҗалык ул элеккечә шөгыльләнә, үзенең идәге әти бабадан килгән тәҗрибәсе белән. Менә бәрәңге белән шөгыльләнәләр, алар инде бөтен дөньядан җыелган технология белән. Алар бүгенге көндә хуҗалыкларда бәрәңге әйбәт дип әйтмәсем мин, авылда менә шәхси хуҗалыкларда. Ул шул вакытта шул шәхси хуҗалыкларның авылда яшәүчеләрен дә бәрәңге белән тәэмин итә ала. Шулай бит. Шуңа күрә технологиялар алга барган саен, менә шул күләм арткан саен, ул бәрбер конкуренцияны, шәхси хуҗалыклар конкуренцияны да яши алмаячаклар. Чөнки анда кыйммәт аны җитештерү беренчедән. Инде монда бер генә юл, әгәр дә алар менә теге яшел продукция дибез инде, экологик яктан чиста продукция дигән шундый керсә, менә бездә товар дигән, алар инде ул бәядә аннары яши алалар шәхси хуҗалыкларда. Бүген көндә шәхси хуҗалыкка бүген бәрәңгедән гектарыннан 40 тонна уңыш ала торган кеше белән конкуренцияда булу мөмкин түгел. Ул шуңа бара. Минемчә, значит, Наил әфәнде конкуренциядә гына түгел, анысы да кирәк. Без инде, значит, үзебезнең җирлектә бер кашан да жәлләмибез, даже кырдан җияргә бесплатно да бирәбез, бесплатно җияргә да мөмкинлек бирәбез, чтобы һәрбер шәхси хуҗалык үзендә, значит, яңа сортларны, безнең сортларны кертеп әйбәт иттереп үстерсен дип. Монда эшнең моральный ягы. Менә ул гаилә әгәр дә күзенең бакчасында бәрәңге чәчә икән әбик, аның балалары аның белән бергә эшли, оныклары бергә эшли әбик. Бер социаль менә шундый, значит, тәрбия ягы, хезмәт тәрбия ягы. Менә бу вопросны сезнең аша куярым даже мондый тәртиптә. Министерство образования аша уже, значит, 9-нчы, 10-нчы, 11-нче классларда менә шул теге азы фермерство или индивидуальный, значит, личный хозяйство буенча аларга укытып, иретеп, әзрәк җайга кертергә. Менә безнең инде хәзер, конечно, Тукай районында Аллага шөкер, улай бер әзрәк практика кире башлады. Мәктәпләрне шулай җыялар да, автобуска тиеләр да, значит, утырталар да, балалар киләләр. На самом деле безнең конвейерларны карап, безнең эшләгән технологияны миналарга, значит, бәрәңгенең азыннан тотып, значит, растениеводство буенча инде барлык зерновойлар буенча да сөйләп, аңлатып, аларның тура бара күзләре ачыла. Мин аларга аңлатам дөньяда первичный нәрсә икәнен. Менә шул первичный нәрсә икәнне безгә аңлата белергә кирәк. Менә золотой, значит, алтын харом булсын әбик. Әгәр дә ки анда ризык булмаса, рядом землянка булсын, землянкада ризык булса, адәм баласы шунда бара. То есть без, значит, республикада менә бу продовольственная безопасность вопросны решать өчен именно
мәктептен тытынып, значит, неге культивация ясарга тиеш, үйретирге, аңлатырга адам балаларын. И аннан соң последовательно аның шундый зур престижлы икән аңлатырга кирәк. И аннан соң, значит, адам баласын менә шулай жәлеп иткәндә, и аннан соң инде аларга булышырга кирәк. Безнең бит практически, значит, уйлап карасаң, район бюджетында 1 копейка да каралмаган закон нигезендә. Глава администрациягә әйтәсең, менә шул фермерский хозяйство или кадр булышып җибәргә, семейный фермерларга булган бит разговор. Значит, администрациядан поддержка. С удовольствием Минтали бабайды безнең глава администрации. Но безнең бюджетта 1 строкада караманды. Шуның өчен аны депутатлар аша законодательный җиткергә. Но депутатлар арасында эзләп карасаң, берәр, значит, авыл хуҗалыгында кайнап чыгып эшләгән берәр депутат бар микән анда, юк микән ул вопростан җиткергә? Бар. Бармы? Фатих Сабанович. Берәү табылды. Шулай да мин дип китим инде, әйтеп, менә мораль яктан, менә шушы мәктәптән үк тәрбияләргә кирәк, мораль яктан авылда калдырырга дип. Ләкин мораль кызыксындыру, матди кызыксындыру белән тоташмаса, обязательно. Мин шуны әйтеп торам бюджетта дип. Бу бер вакытта, чөнки мәктәп баласы күреп үсә, әти-әнисенең менә бу көндә авылда тора ул. Тормышлары теге өчен ялгап кына бара. Шулай. Шуңа күрә ул телевизордан башлай да менә Рөстәм әйтеп китте. Матур тормыш. Ни сарайлар, хан сарайлары. Аннары авылда яңалыклар турында сүз барганда, авылның киләчәге турында сүз барганда, без бүгенге көндә менә күзәтәбез республикада йөзләрчә гаилә фермасы барлыкка килде. Йөзләрчә генә түгел, бу көндә йөзләрчә яңа техника һәм технология белән коралланган, заманча технология белән нигезендә эшли торган гаилә фермалары. Минемчә, бу чыннан да киләчәге мондый адамның зур. Ни өчен? Чөнки авыл яшьләре бүгенге көндә иртә таңнан, элеккеге заманнардагы шикелле иртә таңнан сәгать 4-тән торып, караңгыга кадәр эшләп, алсыз, ялсыз яшәргә уже күнекмәгән һәм теләмиләр дә. Алай эшләтми бездә. Һәм алай эшләп тә булмый ул. Әгәр дә без авылда яшьләр калуын телибез икән, нәкъ менә шушындый заманча техника һәм технологиялар кирәк. Гаилә фермасында буламы ул шәһәрдәге шикелле матур гына иттереп барсын иртә белән эшкәйме, үзенең эшен эшләсен, чиста, пөхтә, җылы, хезмәт хакы бирелә. Андый авыллардан яшьләрне трактор белән әйтсәң дә китмәячәк шәһәргә. Без күпме генә матур сүзләр әйтсәк тә, әгәр дә ки, значит, серьезный бюджетный, значит, поддержки финансирования булмаса, 10-15% федеральный бюджеттан авыл хуҗалыгының бөтен тармакларын, всемирный торговое общество без анда кирдек, әзерләнмәгән килеш. Бездә, значит, переработка продукции, упаковка продукции, ул вопрослар отставать тәдри. Менә Мәскәүдә дә, значит, мин куйдым съезда вопроста руководства. Кимендә 50%, значит, яңа техника, особенно переработка, упаковка 50%, значит, федеральный бюджеттан поддержка булырга тиеш. 30%, значит, местный бюджеттан, то есть региональный бюджеттан, и 20% үзе, значит, сельхозтоваропроизводительнен. Потому что ул агрегатлар бик, значит, кыйбатлы, менә без шул теге перерабатывающий, значит, агардагы механизмнарны куеп, и аннан соң всемирный торговый общество кирүнең, конечно, 2 кызыгы бар. Bir яктан без стремительләргә тиеш алардан артта калмаска, әйме? Икенче яктан, конечно, без анарга әле финансовый не подготовлены. Шуның өчен әгәр дә ки нормальный гына рәвештә безнең министерство эшли, Татарстанда республика әйбәт кенә поддержать Аллага шөкер. Вот бүгенге секендә төрле яклап, орошение техникасы буенча, юллар төзү буенча, аннан соң, значит, технология буенча. Но бүген, значит, Наил әфәнде 50-га 50 хотя вариантны кире кайтарырга кирәк, без комбайннар алдык. Аннан соң, значит, куярга кирәк, ниләр белән, хатлар белән, значит, госсоветка обращение, на уровне госсовета, Госдумага чыгарга кирәк, правительство Российга, без шундый предложениеләр белән чыгып, шул вопросларны алып бармасак, конечно, значит, теге силәп кенә булмый. Монда, значит, финансовый вопросын серьезно куярга кирәк. Һәм материальный технический базаны укрепләйтте икән, яңа техникалар алды икән, безнең халык эшли торган. Алла теләсә, үзебезнең экологически чистый продукция булачак. Инновационный процесс ул неизбежно. Без аның белән эшләргә тиешбез. Но безнең хәлебез җитмәй. Без әйтеп торабыз, рентабельность 10%. Без ВТОга килеп кирдек, значит, бик зур кредитный задолженностьлар белән авыл хуҗалыгы.
неблагоприятных климатических условий. Менә безнең районда, допустим, 380 мм осадков. Он способен создавать 20 центнер, Илдус әфәнде подтверждать итәргә может, 20 центнер зерно. Шул ук алык Белоруссияны, анда, значит, 650 мм осадка. 650 мм. Он может алыга 35-40 центнер. Голландияны алыганда почти 1000 мм осадков. Анда нитергә дә кирәкмәс. Суда сибергә. Анда суда кирәкмәй. Менә шул очрактан аларның үз кыйммәте түбән, безнеке кыйбат. Әгәр дә без, значит, шулай иттереп теге алар белән конкурент итәргә тырышсак, без юк, безне задавит. Ник дисәң, без үзебезнең продукция белән анда чыгара алмыйбыз, аларның үз кыйммәтләре түбән. Алар безнең үзләренең продукциялары белән китереп, шунда безнең рынокларга чыга хәзер. Сата алалар. Менталитның бәрәңгесенең үз кыйммәте 7 сум, Голландиясының үз кыйммәте 2 сум. Кем выигрышный положениедә кала монда? Естественно, значит, голландец. Шуңа күрә, значит, әгәр дә без авыл хуҗалыгын поддержать итәсебез килә икән в дальнейшем, только однозначно хөкүмәт булышкан очракта гына без поддержать итәбез. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүче тәҗрибәле галимнәр исәпләп чыгарганнар. Менә 90-нчы еллардан башланган авыл хуҗалыгындагы түбән тәгәрәү 90-нчы еллар дәрәҗәсенә җитсен өчен, әгәр дә дәүләт ярдәме бүгенге күләмдә калса, тагын 300 ел кирәк Россиягә, тагын 300 ел бүгенге күләмдә калса. Чыннан да, әгәр дә Россия ил җитәкчелеге авыл хуҗалыгына ярдәмне арттырмаса, без бик авыр хәлдә калачакбыз. Авыл хуҗалыгында хезмәт итүче бер кеше башка тармакларда эшләүче 5 кешене туендырырга сәләтле. Шуңа күрә авыл яшәгән вакытта Илнар белән без дә эшләрбез дигән теләктә калабыз. Инновация өчен акча өчен инновация кирәк. Шушы мәсьәләне дөрес ишкән кеше уңышка ирешә. Безнең үзебездә үскән бәрәңге һәм ипи яшыйсы килә. Сәламәт булыгыз. Табыннарыгыз мул булсын, сәламәт булыгыз.